им таза изге кыз Мариядан. Ишіңнен тұлдырдың Құдай, бәгәдә қойған, бәгәдәсін өзгертмәс. Құдай минем Құдайыма әйткән, жанның әстә барысы да Құдайның аттасын. Мәскәүдә митрополит булып торган, изге атабыз Макарийның Казанда иңелек архиере булып торган, ачлыктан, хәрәм булудан, җир титрәүдән, су басудан, уттан, кылычтан, жау басудан, үзара сугыштан сакласын. Безнең бит инде славянча кемгә киләү кирәк, бүтән ширкәүгә барыр, керәшенчә бит менә бер генә шул ширкәүдә була. Калган бер кырыклап ширкәүләр бар, инде теге кемгә славянча кирәк, шунда барыр да, шунда китәләр. Ну, пока, значит, кайда бар башкалар үткәрәләр, керәшенчә булмаган җирләрдән русча киләләр. Киләләр, хайран бәйрәмнәрдә дә киләләр, ял көннәрендә киләләр. Безнең үзебезнең болай да бит киләләр һәр көнне булмый. Пятницадан башлап, воскресенье каһәлли бәйрәмнәрдә була. Безнең үзебезнең керәшеннәрдә русска йөрүчеләр бар. Кемгә ничек якын шулай йөри бит инде. Без инде әзрәк буларак кешеләр булгачына үзебезнең ширкәүгә йөрис килә, кеше булсын дибез. Шул минем үземнең шулай. Теләгем шунда йөрим мин. Русча без аны бөтенләй аңлап та бетермибез бит инде. Үзебезнең телдә бит инде. Бүген бик зур бәйрәм. Безнең христианствода ике зур бәйрәм бар. Рождение белән и зур бәйрәмсе Пасха инде. Менә Пасха караганда иде, Пасха янда менә бу тоже икенче зур бәйрәм инде. Мин шәһәр кешесе, икрәшен сүзләрен начар белгәчтем, менә керәшенчә укырга әле бераз кыенрак әле дөрес әйткәндә. Ничек булса да мин бер тырышам, керәшенчә укырга да өйрәнәм яны. Керәшен теле бар, ләкин ул өйрәнелмәгән. Татар теле галимнәре әллә никадәр имән. Һәм алар ана төрле диалектларга бүлеп, әдәби тел дип һәм башкаларны өйрәнәләр. Керәшен теле бармы, юкмы дип әйткән вакытта, ана әллә кайдан белеп булмый. Килергә кирәк менә керәшен чиркәвенә. Керәшен чиркәвендә әгәр дә тыңлап торсагыз, безнең атакайлар укыганны, халык сөйләшкән вакытта да, алар бит бер генә гарәп һәм фарсы сүзләрендә кулланмый. Чиркәү теле бер төрле керәшен теле. Мәчеткә барсаң, ул татар телеме? Гарәпчә сөйлиләр, аннан соң татарча сөйләшәләр. Килеп чыга. Без чиркәүдә дә үз телебездә сөйләшәбез. Өйдә дә үз телебездә сөйләшәбез. Гел үз сүзләребезне әйтеп сөйләшәбез. Безнең тел керәшен теле.